Уртак тырышлык белән Түбән Кама эшмәкәрләрен яңа парк төзелешендә катнашырга чакыралар. Пенсионерларны алдаган телефон мошенниганы суд карары чыгарыла. Уңайлыклардан мәхрүм калачаклар. Әлеге йорт хуҗалары коммуналчылар белән өнтәгә керергә теләми. Бурычлары күп җыелган квартирларның канализацияләрен үзәчәкләр. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшырын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. Түбән Кама эшмәкәрләрен яңа парк төзелешендә катнашырга чакыралар. Риза булучыларга төрле ташламалар тәкъдим ителәчәк. Мисал өчен алар кирәкле җайланмаларны очсызрак бәягә сатып алып, салым түләгәндә дә өстенлекләр күрсәтеләчәк. Тәкъдимнәр белән кызыксынучылар да бар. Белешмә алу өчен эшмәкәрлеккә ярдәм күрсәтү үзәгенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Сүз уңайыннан парк мәйданы НКЦ тирәсендә урнашачак. Аның төзелешенең беренче этабында 20 гектар мәйданны рәткә кертү каралган. Гаепләнүчеләр эскәмиясендә телефон аша кешеләрне алдаучы аферист ир телефоннан шалтыратып, туганнарының юл транспорт һәлакәтенә эләгүләре һәм кичекмәстән акча кирәклеге турында хәбәр итә. Хөкем ителүче төрмәдә ничә елын уздырачак, алдагы материалда. Хөкемгә тартылучы Ират йөзен яшерә. Күптән түгел ул оялмыйча бер катлы хатын-кызларны алдап акчаларын үзләштерә. Казанда яшәүче 42 яшьлек ир аларга якыннарының аварияга эләгүләре турында хәбәр итә. Җинаять эшен ачмас өчен акча кирәклеген әйтә. Зыян күрүчеләр шунда ук банкоматка барып, ул әйткән суммаларны күчерәләр. В общей сложности по первому преступлению осужден. Беренче җинаятында ул 25 мең, икенчесендә 30 мең сумга ия була. Ә менә өченче хатын-кыз сүзләренә ышанмый һәм трубканы сүндерә. Җинаятьче кулга алына. Бүген аферистның эшмәкәрлегенә нокта куелды. Шәһәр суды аңа карата хөкем карары чыгарды. Гаепләнүче гомеренең алдагы 3 елын каты режимлы төзәтү колониясында уздырачак. Сүз уңаеннан ул җаваплылыкка элек тә тартылган. Әмма үз гаебен тануы һәм үкенү турында әйтүе җәзаны йомшарта. Лилия Заһретдинова, Наталья Лушникова, Евгений Лызаев, НТР яңалыклары. 100 мең сумлык штрафны барыбер түләргә туры киләчәк. Татарстанның югары суды беренче дәвалау төзәтү учреждениесенең куркынычсызлык бүлеге хезмәткәрләренә карата чыгарган карарны шул килеш калдыра. Быел июнь айында ир 2 тоткынны камерадан ишек алдына йөрергә чыгара. Җинаятьчеләр кача, аларны колониягә шул көнне кайтаралар. Ә менә хезмәткәрне эштән чыгаралар. Түбән Кама суды карары буенча ул штраф түләргә тиеш. Гаепләнүче карары белән риза булмаса да, югары суд аны шул килеш калдыра. Геннадий Шишкин вафат булды. Ул Түбән Кама дәүләт автоинспекциясенең беренче җитәкчесе, шәһәрнең мактаулы гражданины. Геннадий Шишкин юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт инспекциясенең шишмә башында тора. Әлеге бүлекне ул 20 елдан артык җитәкли. Ул эшләгән вакытта балалар автошәһәрчегә оеша. НТР телекомпаниясе Геннадий Шишкинның туганнары, якыннары кайгысын уртаклаша. Бурычлылар белән узак сөйләшеп тормаячаклар. Коммуналь хезмәтләре өчен әҗәтләре җыелганнары электр утыннан аерып, канализацияләрен ябачаклар. Моның өчен бер тапкыр кисәтү дә җитә. Әлеге мәгълүматны алар гыйнвар айындагы квитанцияләрендә күрәчәкләр. Канализация күрсәтә, ничәнче этажда кайсы икәнен ябарга точкаларын. Әлеге җайланма ярдәмендә бурычлы фатирның канализация торбасын томаларга була. Аның башына видео камера урнаштырылган. Мониторда күрсәтелгән сурәт буенча оператор тояқны кирәкле этажга кадәр сузып канализация торбасын яба. Шушы минуттан квартир хуҗасы көн күрүш уңайлыкларыннан файдалана алмаячак. Сүз уңайыннан бу җайланма күрше фатирларда яшәүчеләрнең канализация системасына бернинди кымачаулык ясамый. Данный прибор мы используем с 2016 года. За 2016 год 18 квартир нами было отключено, начиная с января. Это пятый, у нас пятая квартира уже. В этом году в Бакырмаш давно 66 квартир с канализацией, с Ябрга, Мажире был, да. Бу хакта квартир хуҗасын бер тапкыр гына кисәтмиләр. Бурычы еллар буена җыелган. Әҗәте 262 мең сумга җиткән.
Әлігі үрт қожалары коммуналшылар білен үнтегі кірерге тілемей қуланылған шаралар да нәтижесіз дерге мүмкін, шынки канализациядан сөндірінің енді бұл үшінші үшіраға. Мұннан сонда бұрышлы хужа аралашуға бармаса, идіреші компания қызметкерлері оңа қората шиқиет езірға жиыналар. Ең соңғы шара квартирынан шығару болашақ. Шулайда бұрышларға қората қолына тұрған әлігі шараларының да фойдасы юқ түгілікен. Начинают платить, либо идут на контакт с управляющей компанией, устраиваются на работу. Қазір түбен қамыларының коммунал қызметлер үшін бұрышы 350 миллион сумға яқын жиылған. Көңілсіз халлер келіп шығуын тілемесегіз, бұрышларыны ябарға керек. Гүлен Нигматуллин, Ринат Харасов, НТР жаңалықтары. Полиция қызметкерлері қорақлықта шикленіле тұрған ири жігітлеріні іздейлер. Видео күзету камерасынан көрінгенше, олар автомобиль үшін керекле жойланмаларыны ұрлайлар. Солынған зиян көлемі 3000 сум. Жинаят іші қозғатылған. Әлігі факт бойынша белгілі бір мәлімет білушілерге экрандарда көрсетілген телефон номеріне шолтырату сұрала. Анонимлық гарантияланды. Түбен Камыда яңа трамвай, заманша транспорт Твер шәһәрендә жетештірілген. 200-ге яқын кіші сыйдырышлы видеокамералар болған зур салон, жүртуші кабинасында кондиционер, климат-контроль, идара ету пульты автоматлаштырылған. Вагон түбен иденлі. Әмі қызғанышқа бұл трамвай шәхәрібіз ұрамнарынан үрмейшек. 27 ғынварда оны презентацияла ұзашақ. Транспортны түрлі шәхәрлерден келген білгішілер. Татарстанның транспорт министры хәм шәхәрдәшілер көре олашақ. Оннан ол кері тверге кетешек. Шулайда шәхәр электротранспорт предприятиесі қызметкері оның қуайшанда болса, трампаркта болашағына ұшаналар. Әхазір Татарстанда хәмшет иллерді ғымыр өтіші милләттәшілер тұрмышындағы мүхим оқиғалар бен тонашыра уақыт жетті. Иқтиварығызға Татар дүниесі рубриксын тәрдім етәбіз. Сібір татарларының сандуғы аш ансамблі 20 000 торатқан. Ансамбль білен ұшырашу бүтін дүния татар конгресінде ұзған. Артистлар Орша районындағы Кушлауыш Қырлай ауылларына барып, концерт қоярға жиыналар. Костюмларына фасонларын ойлап табып, өзләрі тіккенлер. 27 ғынбар күні оларыны Қозанның 1000-йыллық музейіна тарихи биналарға алып бару ниетленілі. Сандуғаш ансамблін төмендегіне түгіл, Қозанда да білелер. Коллективның былтыр белгілеп өткен 25 йыллық юбилейі ұңайынан бұл өзіне көре бөлек болды. Санкт-Петербургта рәссам Эльмир Мұстафинаның «Олтын шәһәр» деп аталған күргәзмәсі ашыла. Ол тұмышы білән Татарстанның Шистай шәһәрінен. 1993 йылдан башлап күргәзмәлерді қотнашып келе. Еш талантлар республика форумы қысаларында Татарстан дәулет стипендиясын алайық бұла. Санкт-Петербург дәулет академия институтын графика факультеті бойынша тәмамлый. Эшләренең шактый туган ягына багышланган. Мисал өчен минем Шистайым сериясы. 2006 йылдан Эльмир Мұстафина Санкт-Петербургның рәссамнар бірлеге һәм Санкт-Петербургның акварельшілер җәмгыяте әгъзасы. 17 февральда Татарстанның Әтнә татар дәүләт драма театры Мәскәү шәһәрендә Гүзәлем әсәл спектаклен күрсәтәчәк. Шыңгыз Айтматов әсәре буенча бу спектакльне узган ел Татарстанның халык артисты Илдар Хәйруллин сәхнәләштерә. Тамашачылар рус теленә тәрҗемә белән тәэмин ителәчәк. Абдулла Тукай исемен йөрткән Әтнә театры гастрольләргә даими чыга. Соңгы елларда артистлар Оренбург, Ульяновск, Самара, Сибир тамашачылары алдында чыгыш ясаганы була. Бүгінгі мен ашулар, мен Рустам Асадуллин сіздің білен келесі ұшырашуларға қадар соғылашам. Исен, имен болығыз. Татарстан синоптиклары фаразлауынча иртәге 27 ғынварда түбән Камыда болотлы күн. Қар көтеле күндіз 18, түнлі 19 градусқа қадар салқын болашақ. Атмосфера басыма түркіміш бағанасынан 750 мм тәшкілді. Хаваның шағыштырма шадымлылығы 77%. Жел түнья күн батыштан секундына 2 метр тезілікке қадар.